Исәнмесез, Бөгелмә авазы яңа сезонны зур үзгәрешләр белән башлап җибәрә. Хаят онлайн сәхифәсе эшлекле, коммуникабель һәм актив кешеләр өчен. Шәһәр һәм район яңалыкларын хәзерсез газета битләреннән укып кына түгел, Бөгелмә авазы сайтына кереп карый аласыз. Сылтама түбәндә күрсәтелгән. Бөгелмәле кыз баланы үлемнән коткарган, мактауга лаек гамәл. Мәгъриф өлкәсендә югары үрләр Бөгелмә кызы Бөтен Россия олимпиадасы җиңүчесе. Агач утырту изге гамәл. Бөгелмәлеләрне агач утыртырга чакыралар. Батырлыкта матурлык. 21 апрель көнне Бөгелмәнең Павлик Морозов урамында ярдәмчел кешеләр фаҗига булдырмый кала. Редакция килеп җишкән хатта Маргарита Жилина исемле кыз велосипедта йөргәндә ялгыш Бөгелмә елгасына егылып төшеп китә. Шул вакытта янәшәдә булган Ринат Фатих улы Ишмәков ярдәм итәргә атлыган. Ул кызны коткару максатыннан 2 тапкыр суга чумып карый, ләкин уңышсыз була. Кечкенә кыз су агымыннан буйсына алмыйча күпер астына китә. 3нче тапкыр чумып Ринат абый Маргаританы кулыннан эләктереп алып, судан тартып чыгара. Беренче ярдәм күрсәткәч, кыз аңына килә диелгән. Шундый чиракта югалып калмаган олы йөрәкле кешеләр булуы сөендерә. Андый кешеләр турында без белергә тиеш. Бөгелмә кызы Альбина Вәлиева дөнья мәдәнияте буенча укучыларның Бөтен Россия олимпиадасы җиңүчесе. Альбинаны яраткан мәктәбенең укучылары, укытучылары чәчәк бәйләмнәре, шарлар, бүләкләр һәм иксез-чиксез тәбрикләү сүзләре белән каршы алды. Олимпиада Смоленск дәүләт университеты базасында узган. Анда Бөтен Россиядән җыелган 200ләп кеше катнашкан. Шулар арасында 6нчы мәктәпнең 10нчы А сыйныф укучысы Альбина Вәлиева иң акыллысы булып чыккан. Талантлы Бөгелмә кызын олимпиада хәзерләүчеле укытучылары Диләрә Бирючевская һәм Наталья Часовская. Бөгелмәнең Лазу һәм Белинский урамнарында җәяүлеләр сукмагы кайчан булыр икән? Балалары 4нче мәктәптә белем алучы ата-аналар чоң суга. Алар машина юлыннан йөрергә мәҗбүр. Кыш айларында ул юл нык тарая һәм җәяүлеләр өчен куркыныч маршрутка әйләнә. Бирдә гомер итүче бөгелмәлеләр шәһәр җитәкчелеге аларның гозерен ишетер дип ышанып кала. Һәр ират агач утыртырга, өй төзергә һәм малай үстерергә тиеш дигән сүзләрне белмәгән кеше юктыр. Ә сез шуларның берәрсен үтәдегезме? Бөгелмә урманчылыгы сезгә шуларның иң гадисен башкарырга мөмкинлек бирә. Сез агач утырту көне табигатьне саклау акциясендә катнаша аласыз. Әлбәттә, иратлар гына түгел. Теләге булган һәр кеше 5 май көне сәгать иртәнге 8-гә Прогресс бистәсенә рәхим итегез. Хатларда тарих, хатирә, 8нче мәктәп музеенда сакланучы фронт хатлары, Тукай бәйрәме, Энҗе бөртеге конкурсына нәтиҗәләр. Булар хакында сез Бөгелмә авазы сайтына кереп укый аласыз. Безнең белән булыгыз. Кабат очрашуга кадәр.